Әйе, Аллага тапшырып яңа эшкә тотынабыз. Минем өчен бу яңалык дип әйтим. Беренчедән, кино форматында минем күп эшләгәнем юк. Бу шуңа күрә үзенә бер яңалык. Инде икенче яңалык бу безнең хәлләр барачак авылда. Авылны инде мин кызганычка каршы бик үк якын белеп бетермим. Туганнарым бар, хәзер яңа туганнарым пәйда булды. Хәтта менә мин бу сериалда председатель образын башкарырга тиеш булам. Минем бер туганыбыз бар, минем хатын ягыннан абыйсы, аның председатель. Ләкин инде мин ул председательне аңардан алмыйм, чөнки менә укып караганга күрә ул инде үзенчәлекле. Чын минем туганым председатель Рәшит абый кебек булмаячак. Башкача инде сорау туа, ничек прообразлары булырмы? Һәр артистның, мин уйлыйм, һәр рольдә барыбер каядыр ул күргән, ул ишеткән, тойган кешеләрне алымнарын куллана, чөнки ансыз була алмый, чөнки тере тере кешене тудырганда инде барыбер син үзеңнең тормышыңда булган багажың белән кулланасың. Аллага тапшырып эшләп карыйбыз. Уйлавымча, бар да әйбәт булырга тиештер дип уйлыйм инде мин, өметләнәм.